Xeyirli kün, hürmetli tamaşaçılar. Әйтерсез рубрикасының бүгінгі қонағы Яңа ғасыр каналының яңалыклар алып баручысы Фәнис Камал. Хәерле көн, Фәнис. Хәерле көн. Фәнис, сұрауымызны менә шуннан башлыйк әле. Сез менә журналист кешедә, газетада чыгарасыз, сезнең металл компаниясы да бар. Менә әйтегез әле, сез буларның кайсын үзегезнең төп эшегез дип саныйсыз? Булар дөресен әйткәндә, башында ук әйтәсем килә, төп эшләрнең берсенә әверелде инде, ул тормыш белән бәйле. Әмма дә ләкин 23 елдан артык гомеремне мин телевидениегә багышлаган. Әлбәттә, минем төп һөнәрем ул телевидение белән бәйле. Металл мәсьәләсенә килгәндә һәм гәҗитләр мәсьәләсенә килгәндә, мин инде үземчә теге бүлгәлим аларны. Чөнки металл һәм гәҗит ул безнең гаилә бизнесы. Без аны әтиебез исән булганда бөтен гаилә белән күмәкләшеп, фикерләшеп, һәрбер ничкәлекләрен уйлап, безнең булачак әүнәчеләребезгә нинди мәкаләләр кызыклы булыр микән дип, уртак шундый сөйләшүләр алып барып ирешелгән әйберләр. Шуңа күрә монда инде бөтенесе ничектер шундый синтез бер-берсе белән үрелеп бара. Тормышта телевидениесе дагы, гәҗите дагы кайсыдыр теге мөһимрәк дип әйтә алмыйм. Фәнис, әйтегез әле журналистның шу металл компаниясы булдыру менә кызыклы күренешендә сез ничек бу юнәлешкә кирип киттегез соң? Менә шул турыда да сөйләп китегез әле. Каршылыклар булдымы, конкурентлар да булдымы? Конкурентлар бу бизнеска керүгә каршы булмадымы? Менә шулар турында сөйләп китегез әле. Минем өчен дөресен әйткәндә, бу адымга бару бу мәҗбүри адым булды иң беренче чиратта. Чөнки билгеле безнең журналистларның хезмәт хакы бит инде теге югары түгел, без миллионнар алмыйбыз, йөзләгән меңнәр алмыйбыз. Шуңа күрә вакыты җиткәч, яшәрәк чакта без шулай ук әтием белән, гаиләбез белән уйлаштык, фикерләштек тә, гәҗит ачып җибәрергә булдык. Менә иң беренче безнең менә шундый теге коммерцияле эшебез дип әйтикме соң инде, ул өлкәдә без эшләгән кешеләр түгел идек. Коммерция өлкәсендә дип әйтәм инде. Иҗат кешеләре буларак, ул гәҗитне ничек чыгарырга, нинди мәкаләләр белән аны баетырга дип инде без белә идек. Шуңа күрә иң беренче чиратта менә фикеремдә шулай башлады. Мин шул кадәр теге күнекмәгән менә шундый теге ачык сөйләшүләргә. Гомумән алганда, телевидениесе дагы кирәк, гәҗите дә кирәк, бизнес та кирәк. Бизнес мәсьәләсен инде конкурентлар мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, күп кеше өчен ул яңалык булды. Фәнис Камал бер вакытны телевизордан сикереп чыкты да, монда хәзер дөньясын яулый башлады, төрле хөкүмәт программаларында катнаша башлады, шәхси эшмәкәрләр белән аның элемтәләре бик яхшы дип сөйләшүчеләрне мин ишеттем инде. Кемнеңдер анда кайный, тик безнең карап алга бара һәм барачак дип әйткән иде минем әтием. Шуңа күрә без инде ниндидер киртәләргә карамастан да үз эшебезне дәвам итәбез. Конкурентлар җитәрлек. Шул гәҗит мәсьәләсенә килгәндә, без яшерен батырын түгел, хәзер Себерке гәҗитен чыгардык. Шуннан соң без исемен төрләндереп, безнең менә шул теге конкурентлар дип әйтим инде, ниндидер үзенә күрә продукт ясарга тырышып, башын бута бетерделәр. Әлбәттә, бу подпискаларга дагы үзенә күрә теге күпмедер дәрәҗәдә зыян салды дип әйтергә кирәк. Чөнки кеше кызыксына, яңа гәҗит барлыкка килде. Кайсы бер кеше безгә нары шалтыратып, без адаштык, ялгыштык, буталдык, сезнең редакция чыгара торган гәҗит дип уйладык, шуңа күрә язылдык дип. Кире без гәҗит өлкәсендә дә, телевидение өлкәсендә дә, металл өлкәсендә дә үз эшебезне сыйфатлы башкарырга тырышабыз. Иң беренче чиратта халыкка кызыклы булсын дип, шул хәбәрләр программасын алып барганда да, анда бит инде көндә безнең яңалык булса да, ул бит ниндидер җыр-бию турында сөйләмибез. Ниндидер анда хәрәкәтләр турында җиткерәбез мәгълүмат. Бу иң беренче чиратта һәрбер кеше булдыра ала торган эш түгел, халык шуны аңларга тиеш. Иң беренче чиратта хәзерге абитуриентлар журналистика факультетына мәсәлән килгәндә, безнең өлкәгә кагылышлы теманы алсак инде, алар уйларга тиешләр.
Телейлерме алар менә шулай үз тормышларын багышларга журналистикага. Чөнки беренче чиратта журналистика өлкәсендә хезмәт хакларын без монда исәпкә алмыйбыз. Иң беренче чиратта син хәбәрдар булырга тиешсең. Син кызыксынучан булырга тиешсең. Һәрбер әйбер белән төпченеп кызыксынмасаң, син үз өлкәңдә, аеруча менә шу журналистика өлкәсендә ниндидер теге алга китеш булмаячак. Чөнки журналист ул классик әсәрдәген укырга тиеш, фантастикасында укырга тиеш, публицистик, повесть, bütün хикәяләр укырга тиеш име. Каналлар, анда оппозицион каналмы ул, безнең каналлармы, ышанда түгел. Ул аны карарга тиеш һәм чагыштырырга тиеш мәгълүматны. Шуннан үзе фикер йөртеп, үзенчә анализлап, үзенчә дөрес фикер әйтеп, тамашачыга җиткерә белергә тиеш. Без инде менә телевидениедә хәзерге вакытта нәрсә өчен көрәшәбез? Тел байлыгы өчен көрәшәбез. Яшьләр киләләр, яшьләр күпчелек очракта мен инде теге туры эфир булса да әйтергә мәҗбүрмен, ул шундый теге үпкәләтә торган сүз дә түгел. Наданрак, чөнки китап укымыйлар. Милләтнең тарихы белән кызыксынмыйлар, татарча тапшырулар карамыйлар. Бер-берсе белән татар гимназиясын бетергән балалар дагын урамга чыкканнан соң урысча сөйләшә башлыйлар. Әлбәттә, полилингваль булу ул хәзерге заманда бик кирәк. Аны Кытай телендә белергә кирәктер, бәлки инглиз телендә. Минем әтием әйтә иде, менә шундый сүзләр, алар алтын сүзләр. Безнең кызганыч татарыбыз гарәпләшә алды, төрекләшә алды, тик татарлаша алмады, инглизләшә алды. Бу өлкәдә менә безнең шул Татмедиа оешмасы зур эшләр алып бара. Хәзерге көндә бит инде сезнең дә проектлар арта бара, бик сөендерә. Менә мондай туры эфирлардан кирәк, чөнки безнең мәсәлән телевидение форматында андай әйбер юк. Тамашачы белән ничектер ачыктан-ачык, менә шулай сезнең белән уртага бер мәсьәләне салып, там мисаллар китереп, фикер йөртеп, матур итеп сөйләшергә. Фәнис, менә сез әйттегез, бит 23 ел эшләдем телевидениедә дип. Сез менә телевидение... Әле эшлим. Эшлисез, 23 ел булды инде эшләгәнегезгә. Артыгы белән. Артыгы белән. Мин дөресен әйткәндә, шул 13-14 яшьләремдә Татарстан радиосында үземне сыный башладым. Әтием ул вакытта Татарстан радиосында мөхәррирләрнең берсе иде. Мин шунда урыс телендә һәм татар телендә тапшыруларда катнаштым. Аннары спортка кирип киттем дигәндәй. Аннары инде бу теге үзлексез барды. Минем тормышым һәр вакыт нигәдер шул телевидение, радио тирәсендә булды дип әйтергә кирәк. Аннары инде безнең Булгар радиосы барлыкка килде. Шушы Булгар радиосы барлыкка килгән көннең беренче көннәреннән без анда бергәләп ул Булгар радиосы итә башладык. Хәзер менә бик матур гына коллегаларыбыз бу эшне дәвам итәләр. Булгар радиосы хәзер инде шул кадәр нык үсте, ул шул кадәр мощный продукт. Мин аның өчен сөенәм, мин алар белән горурланам. Мин аларны яратам дип тәгән әйтергә кирәк. Тагын ниндирәк Фәнис, әйтегез әле, сез бит менә бик күп еллар телевидение алып баручысы. Сез телевидение йолдызы, менә безнең тамашачылар да сезне көтеп алдылар. Качан була дип сораулар да әзерләп куйганнар. Менә әйтегез әле, бүгенге көндә тамашачылар телевизор карамый дигән сүз дөреслеккә туры киләме? Кешеләр ышаналармы телевизордан әйтелгән сүзләргә? Хәзерге вакытта тенденция бит нинди? Телеграм каналлар өстенлек итә. Социаль челтәрләр, шул ук мәсәлән хукук саклау органнары, мәсәлән, син телевидениедән күрсәтәсең ул тапшыруны. Иң беренче чиратта алар синең телевидениедә күргән тапшыру аркасында түгел, сюжет аркасында түгел, кайдадыр Telegram, кайдадыр читтә, Мәскәү өлкәсендә, ниндидер бер Telegram каналда менә фәлән мәктәптә кыйнаганнар дигәннән соң, аннары ниндидер инде чаралар куллана башлыйлар. Бу бик теге, дөрес түгел дип әйтим инде. Менә кеше телевидение сүзенә ышанамы һәм журналистлар бик җавап бирәсе килмәгән иде, ничектер теге кабатлап әйтәсе булмас дип уйлаган идем. Журналистларга ышаныч арттымы менә бүгенге көндә? Яисә киресенчә кимедеме? Журналистларга ышаныч артты. Чөнки хәзер аның чоры да шундый. Хәзер бит инде билгеле безнең
или біз сугыш алып бара. Мында дөресен әйткәндә тамашачы хәзер күбрәк телевизор карый башлады, чөнки телевидение ул ничек кенә әйтсәләр дә артта калалар технологик яктан дип әйткәндә. Телевидение иң беренче чиратта ул дөрес мәгълүмат, ул шанычлы чыганаклардан, иң беренче чыганаклардан алынган мәгълүмат тикшерелә кат-кат. Шуннан соң гына тамашачы хозурына тапшырыла дип әйтәсем килә. Шуңа күрә телевидениенең киләчәге бар, ләкин телевидениенең форматын үзгәртү вакыты инде күптән җитте. Әгәр дә без хәзер менә телевидениенең форматын ничектер теге үзгәртмәйбез икән, бу теге информацион тапшыруларга күбрәк кагыла инде. Кешене менә көндә булган яңалыклар белән таныштыру өчен ниндидер яңа кызыклы алымнар кулланырга кирәк. Бу кичекмәстән эшләнергә тиешле әйберләр. Кызганыч, бу эшләр эшләнми, безнең инде күбрәк өстенлек бирелә әдәби тапшыруларга манда, ничектер теге башка тапшыруларга, тик менә информацион яктан анализ ясап, телевидениедә, татар телевидениесендә тамашачы белән аралаша торган алып баручылар һәм программалар безнең юк. Безнең федераль каналларда берничә шәп кенә тапшырулар бар. Көн кадагына алар темаларын куптарып чыгаралар да, шуны сөйләшәләр, фикерләшәләр, сугышып талашып монда бетәләр дигәндәй, бездә андай бер юк. Аның өчен тамашачының да әзер булуы кирәктер бит. Безнең тамашачы күптән әзер инде. Монда дөресен әйткәндә элек әйтәләр иде. Әнә шәһәр балалары бузылып беткән, авыл балалары бик тәртипле дип. Мин алай димәс идем хәзерге вакытта. Авыл балалары да теләсә нәрсә белән шөгыльләнә, шуңа күрә моны эшләргә кирәк, караучысы, аның дөрес тамашачысы табылачак. Фәнис менә элек телевидение алып баручысы шундый зур дәрәҗә иде ул. Хәзердә шулаймы? Хәзердә шулаймы, ничек уйлыйсыз сез? Менә сез әйттегез бит, яшьләр турында да әйтеп киттегез. Бүгенге көндә яшьләр чират торамы телевидениедә алып баручы булырга? Дөресен әйткәндә, минем өчен әлбәттә зур дәрәҗә, чөнки мин иң беренче чиратта үземнең Татарстанымда, татар башым белән, татар телевидениесендә үземнең татар халкына мәгълүмат җиткерү белән шөгыльләнәбез. Бу әлбәттә минем өчен зур дәрәҗә. Халык кайда гына күрешмәсәк тә бөтен җирдә якты чырай белән каршы алалар. Инде яшерен батырын түгел, кайсы бер вакытны тизлекне дә арттырган очракта шул безнең дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре Фәнисәвий тәмәк тарсаң, бер тәмәке бирсәң, бир дә хәерле юллар дип шулай узатып җибәрәләр инде. Бу башка өлкәләргә дә кагыла. Чират торалармы юкмы дигәндә, инде безнең хәзерге вакытта кастинглар бик еш үткәрелә. Шушы кастингларга килгән халыкны исәпкә алсаң, бик күп кеше алып баручы булырга теләгәнен күрәсең, инанасың шуңа. Аннары синең үз һөнәрең тагын да кадерлерәк була башлый шул. Тагын менә татар журналистлары турында әйтеп киттегез бит, менә телевидение журналистлары, алар менә бүгенге көндә нинди? Сез менә яшьләрендә әйтеп киттегез, алар менә татар телен белү ягыннан ничегрәк алар? Татар телен беләләрме? Сез алар менә тәнкыйтьлим дип әйттегез. Тагын бер шуларга тагын бер тукталып китик әле. Хәзерге яшьләр журналист булып килүче яшьләр мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә алар инде безнең белән чагыштырганда күпчелеге база буенча кызганыч түбәнрәк. Тик алар арасында да бар шундый уникаль шәхесләр дип әйтергә була аларны, чөнки алар инде институт, университет чорында ук төрле конкурсларда катнашып, җитди программаларда катнашып, җитди сюжетлар төшереп, шушы менә дәрәҗәгә ирешәләр һәм алар безнең татарның киләчәге. Монда бит һәрберсе журналист була алмый, анысы инде ачыктан-ачык билгеле. Кеше бит вакыт белән сынала. Шуңа күрә кемдер мәсәлән башта канатланып килә дә, акчасы юк моның, мин моннан китеп барам дип, я пресс-службага барып урнаша, я каядыр базарга сатырга китә анда,
Менә кайсы бер коллегалар безнең мәсәлән пешекче булып киттеләр. Менә күптән түгел генә без сөйләшеп утырган берсе белән. Ул миңа ни ди инде, бик матур гына алып баручы кыз ул. Мин ди, Фәнис, уйламаган инде, аның үзенең шундый кулинар кондитер таланты бар дип, минем бик яхшы гына эшләрем бар. Тормышыннан да канәгать, аның буш вакыты да бар. Ире белән дә аның ниндидер ыгы-зыгылары юк. Ул хатын-кыз буларак үз урынын тапкан. Шуңа күрә һәрбер кеше дә бу тормышта үз урынын табырга тиеш. Әтиемнең язган китабының исеме бар. Һәр кемнең үз юлы. Монда шундый бер теге фәлсәфи әйбер китерәсем килә. Без заманда әти белән тәмәк тартып утыра идек, дияләрне күзәтеп инде. Анда ишәкләр чабышалар, дияләр һәм башкалары. Шунда яңгыр явызды һәм тирес арасыннан гөрләвекләр ага башлады. Тирес янында шулай матур чирәм үсә, анда да гөрләвекләр инде ага. Күпмедер вакыт узганнан соң әти әйтә миңа, улым ди, шундый бер фәлсәфи фикер башка килде бит, менә карале ди. Һәр кемнең үз юлы булган кебек, менә монда да уланнары Ак болыт китабында аның чагылды. Бу сүзләр: бер гөрләвек икенче гөрләвек белән аралаша. Эй, анда, дустым, син кайда агасың? О, мин ди, агам инде, минем әле юлым ерак. Син үзең кая агасың? Минем менә инде билгеле, монда тирес. Менә хәзер күпмедер дәрәҗәдә булган юл аша, шунда кая агырмын белмим. Икенче гөрләвек әйтә: хәер, минем үз юлым. Мин хәзер шушы гөрләвек булып елгага төшәм. Шушы елга булып диңгезгә керәм. Аннары океанга чыгам. Мин ирекле булырга телим дип әйтә. Шуңа күрә һәрбер кеше, әгәр дә ул хыяллана икән, мәсәлән, журналист булырга, башка тормыш барлыгын да онытырга тиеш түгел. Үзеңне ниндидер менә шундый хәл итә алмаслык дәрәҗәгә җиткезү ул бик дөрес түгел. Чөнки бит инде син, мәсәлән, хәзер алсак, менә институтны бетердең, 5нче курсыңны, 10 елыңны багышлы син икән, сиңа инде фәлән яшь. Әгәр дә син 10 ел узганнан соң мин журналист була алмадым, миңа бу кызык түгел, мин хәзер башка эш белән шөгыльләнәм дисәң, югары темплар белән атлап барган заманда төшеп калырга да мөмкин. Гөрләвекләр турында әйткән әйберегез бит инде. Әйе. Шуңа күрә хәзер менә шул гөрләвекләр тематикасы белән бәйләсәк, кайсы бер коллегаларым белән дә, дусларым белән дә, күршеләрем белән дә без аралашабыз. Хәзер бит нинди тенденция? Еге бирергә куркалар, еге бирергә теләмиләр. 9нчы сыйныфтан соң баланы алып, һөнәрле булсын дип әйтәләр хәзер. Берәр анда техникумга урнаштырырга уйлый башлады хәзер халык, чөнки халык бик яхшы белә, һөнәрле кеше ул һәр вакытта да акчалы кеше булачак. Минем әйтер сүзем күп, безнең гәҗитебезнең берсендә дә әйтер сүзем бар дигән сәхифә бар. Шуңа күрә кайсы бер фикерләрем бәлки шундый теге чуалып китәдер, чөнки әйтәсе сүзләрем бик күп. Менә тамашачыны ничектер яныма утыртып, аның күзләренә карап сөйләшергә мөмкин булса, мин стадионнар җыеп, алар белән сөйләшергә, менә һәрбер сорауларына җавап бирергә. Шуның өчен мине гафу итәрсез, дәвам итәбез. Безнең сәхифәнең дә бит исеме әйтер сүз. Рәхәтләнеп фикерләрегезне әйтегез. Менә татар киносы турында да фикерләрегезне әйтеп китегез әле. Бүгенге татар киносы ул нинди? Сез татар дип кычкырып йөрүчеләр, менә бер вакыт әйткәнегез, татар дип кычкырып йөрүчеләр күп, әмма татар фильмы төшерүчеләр әле юк дип әйткән идегез. Һәм менә бу фикерегез финанслауга бәйлеме ул. Һәм сез үз фильмыгызны да төшердегез бит, саны үзегез финансладыгыз дип беләм. Һәм ни өчен бу юнәлештә эшчәнлекне дәвам итмәдегез? Һәм сез нинди нәтиҗәләр көткән идегез бу вакытта? Ул вакытта без әти белән шул кадәр хыялый, шул кадәр безнең алсу күзлекләр булганны без аны чамалап та бетермәгәнбез. Тик безнең иҗат кешеләренең бер генә теләк булды. Ул әтинең үз әсәрен экранлаштыру. Минем инде аның малае буларак шушы әсәргә таянып, сценарий язып,
ничектер үз-үзүмдү канагаттандыруу, биздин гаилени сүйүндүрүү максатынан башланган иш иде ул. Аннары инде тирентин биз үйрөнө башлагач, сценарий маселесине тиги игътибар ите башлагач ныгыраак биз аңладык. Эгерде биз хәзер бирер халыкка кызык булмаган темага нерседер төшүрөбүз экен, ул шулай кылачак. Шуңа күрә без тулы метражлы фильм төшерергә булдык. Мин әтинең әсәренә нигезләнеп сценарий язып аттым дагы. Без аны ел ярым эчендә, 2 ел эчендә төшердек. Һәм менә Татар кино кебек оешмалар безнең бит инде алар 100 елдан артык менә хезмәт итәләр. Тик алар хакында мин мәсәлән ишетмәдем инде еллар буе. Алар инде күптәннән таркалган, таралып беткәннәр дип уйлаган идем. Һәм без шундый зур тәнәфестән соң менә бер гаилә, менә бер татар гаиләсе үз акчаларына тулы метражлы, тулы канлы, нәфис фильм төшерде. Мәскәүдә теркәде, бөтен документларын алды һәм прокатка чыкты. Бүгенге көндә безнең уздыручылар юк. Төшерүен төшерәләр, әллә нинди талантлы кешеләр төшерәләр, әллә нинди талантлы сценарийлар, бик кызыклы эшләре, аларны мин үземдә генә карыйм, бик югары дәрәҗәдә төшерелгән әйберләр. Тик аның белән бит әле продюсер дигән кешеләр дә шөгыльләнергә тиеш. Ягъни мәсәлән, кемдер төшерә, ул аны бик яхшы төшерә белә, сота белми. Менә без мәсәлән аны сота белмәдек башта. Аннары инде шушы продюсер кем беләндер элемтәгә кергәннән соң сота. Чыгымнарың синең аклана. Күпмедер дәрәҗәдә керем арткан. Монда прокат бара, монда прокат бара, монда прокат бара. Актерга син инде мәсәлән айына 50 мең түгел, 500 мең түләп аласың ди. Шул сәбәпле синең дәрәҗәң, компаниянең дәрәҗәсе, артистның дәрәҗәсе дә күтәрелә. Индустрия барлыкка килә. Бездә индустрия юк. Без үзебезнең кинотеатрларга күпме сугылсак та, күпме мин нинди генә абзыйлар аша кирсәм дә, без аларга берничек тә тәэсир итә алмадык. Аларның бөтен җитәкчелеге менә Мәскәүдә утыра. Татар киносын прокатка Татарстанда чыгару мөмкин нәрсә түгел хәзерге вакытта. Моның өчен административ эшләр кирәк, моның өчен дистрибьюторлар белән сөйләшү кирәк. Шуны исәптә тотып, мин заманында татар кино вәкилләре белән без ничектер бер очрашкан идек, шул фестиваль барышында да сөйләшкән идек. Мин әйттем, җәмәгать, әйдәгез, менә индустрияны булдырырга кирәк. Менә сез барасыз, безнең абзыйдан акча аласыз, мәсәлән, анда 200 миллион алдыгыз димме, президент бирә инде ул, президент бит инде ул милләт өчен кайгырта. Шулай бит инде. Ул бит безнең атабыз кебек. Ул хәзерге вакытта безнең өчен, барыбыз өчен дә җаваплы кеше, шулай бит. Акчаны бирде. Акчаны биргәннән соң, мәсәлән, миннән әти сорый. Нәрсәгә тоттың ди. Алардан алай җитди сораучы булмагач, кайсыдыр акчалар бәлки барып та җитмидер. Тик менә бу индустрия һаман әле и хәрефе дә барлыкка килмәде. Шуңа күрә монда иң беренче чиратта хөкүмәт тарафыннан махсус программа булдырырга кирәк. Менә телләрне саклау комиссиясе әгъзалары да ул хакта бәлки инде уйлыйдыр. Безгә уйланырга кирәк, ничек Татарстан территориясендә геләрем булса да кинотеатрларны үзебезне китерергә. Нинди мәгънәдә эшләсеннәр алар, шулай дәвам итсеннәр. Тик мәсәлән, безнең бар бит инде Татар кино дигән оешма, безнең бар индустрия, безнең мәдәният министрлыгы бар. Менә алар лоббировать итәргә тиешләр, һәм әйтергә тиешләр. Җәмәгать, әйтегез болай килешәбез. Безнең елына мәсәлән татарлар төшерә анда 2-3 фильм. Шушы 2-3 фильм сезнең кинотеатрларда күрсәтелергә тиеш. Һәм ул һәрбер менә чит ил кинолары кебек, шул билет сатылып, тамашачы хозурына тәкъдим ителергә тиеш. Үз чиратында безнекеләр инде алар продюсерлык үзәге булдырырга тиешләр. Нидер анда бер кешене генә билгеләп ул дөрес түгел. Монда команда эшләү кирәк. Шул команда ныклап шуңа тотынганнан соң, иманым камил. Әгәр дә менә махсус буйрык була икән, аны 5 ел эчендә әйләнеп чыгарып була. Безнең аннары боевикларда төшерергә мөмкин булачак име, комедияларында тиешле дәрәҗәдә төшерергә мөмкин булачак. Хәзерге вакытта барыбер дә
Бу инде менә акча бар, әйдә төшерик. Мин менә моны шулай дип кабул итәм. Тирән мәгънәле сценарийлар бар, тик продукт дип күпчелеген мин әйтә алмыйм. Танылмыйлар. Ә менә ил күләмендә танылсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Акча биреп кенә хәл итеп булмый бит инде моны. Ил күләмендә хәл итәргә мөмкин моны. Ил күләмендә без бит инде төрле закон проектлары белән шул ук Дәүләт Думасына үз тәкъдимнәребез белән чыгабыз. Нигә менә шул ук безнең хәзерге вакытта Дәүләт Думасында Татарстан мәнфәгатьләрен кайгырта торган абзыйларыбыз шул тема турында әйтмиләрдер, мин аны әйтә алмыйм. Бәлки аларга әйтүчеләр булмагандыр. Менә хәзер алар туры эфирне карасалар, ул безнең Дәүләт Думасында безнең вәкил буларак эшли торган кешеләребез әйтерләр, кара, гениаль фикер. Көндә бер теманы сөйләшкәнче, әйдәгез әле, менә булмаган әйберне без булдырыйк. Дип менә әйтерләр иде алар. Бәлки. Фәнис, менә сез танылган кешеләрнең сыннарын сувенир кебек ясау теләге бар иде сездә. Бу тормышка ашырылдымы? Һәм кемнәрнең сыннарын ясарга уйлаган? Бу безнең әкрен генә тормышка ашырылып бара. Безнең хәзерге вакытта эскизларыбыз ясала. Мин хәзер сиремне ачарга теләмим, чөнки бик күп техника кирәк аңа. Безнең бар команда, скульпторлар командасы, архитекторлар командасы. Менә шулар белән берничә проектны без хәзер әзерлибез. Шуннан соң инде я телевидение аша тамашачыга аны күрсәтербез. Тик монда бит ничек нәрсәдән эш тора. Мин бит аны ясарга телим, хөкүмәттән аннары акча алып, кемнеңдер сынын ясар өчен түгел. Мин моны продукт булдырырга телим моннан. Менә без барабыз мәсәлән Төркиягә. Әйме? Төркиядән алып кайтабыз анда сыннар. Ул бит сыннарны кемдер ясый. Нигә безгә мәсәлән Тукай сынын ясамаска ди. Пушкин сыннары бар миндә. Тукай сыны юк. Пушкинның төрле вариантлары бар. Пушкин трубка белән, Пушкин анда сакал кашый, Пушкин китап белән, Ленин тегеләйде, булайды. Бер генә татар әдибенең сыны юк. Бу бит котышкы әйбер. Икенче яктан карасаң, менә карагыз, безнең менә хәзер чаш алдында утырабыз, без матур гына әйме, монда хузурланып, монда аждахалар да бар, сыннары, бүтән әйбер. Нигәдер татар язучыларының, татар хилләренең сыннары ди. Булганында Кремльдә читкәрәк күчереп куйдылар. Кызганыч инде. Кызганыч. Бу бит берсе менә теге мин татар дип менә дөресен әйткәндә кычкырып йөрүчеләр алар күп. Хәзер бит инде бөтен дөньясы уйлый бит инде Кавказ халкы иң көчлесе, аларның егетләре иң теге батыр дип. Дөресен әйткәндә бу бик зур ялгыш ул. Безнең татарыбызның никадәр киң таралганын белергә тиеш тамашачыбыз. Татар халкы ул шул кадәр дәрәҗәле, кайсына регионга бармасаң да, анда чит илгә барсаң да, хәлле татарлар башка күреп. Аларның фикерен кабул итү шиләр күбрәк. Шуңа күрә безнең хәзерге вакытта татар дип кычкырып бер нәрсә эшләмәүчеләргә караганда әкрен генә тиха гына дип әйтәләр инде. Шушы менә татарны алга җибәрү белән шөгыльләнүчеләр җитәрлек. Тик аларны күрсәтергә кирәк. Менә бер абзый, ул интернатларга акча бирә инде, ярдәм итә. Ул абзый үзе балалар үрчетә инде, балкортлар үрчетә. Бал сата, анда казылык ясый. Аның өенә килеп керсәң, анда бер яктан җил керә, икенче яктан чыгып китә. Ул шын кеше буларак ярдәм итәм дип, менә ихлас күңелдән менә шулай тормыш итә. Гаҗәеп әйбер бит инде. Менә ул чын татар. Аның йөрүшләре, аның сакаллары, аның ул башындагы түбәтәе, аның ул теге кафтанга ошаган киеме, ул махсус тиктергән. Бер әби барды минем дигәндә күрше авылда. Менә мин аңа дип махсус тиктергән.
шобата гана кимеген инде. Оягында кроссовка. Мен айтам, Фәнис, менин турмушумда барысы дагы тартип, бик әйбәт, барысы бик яхшы. Менә мен мөмкинлек бар, мен менә шулай ярдәм итәм дип әйтәм. Күңеле шулай хушайын. Байлар арасында да җитәрлек безнең татарыбызга булыша торган. Тик хөкүмәт тарафыннан нәрсәдер алга менә җибәрер өчен тикшереп торучы юк бездә. Менә әгәр дә безнең индер контрольный орган дип әйтәбез инде булса, bütün менә чыгымнарны, ул чыгымнар иң беренче чиратта үзләрен акладылармы дип, менә аннары сорап тудыра башласалар, ул эшләрдә үзгәрешләр булыр иде. Хәзерге вакытта менә, мәсәлән, каяндыр бюджеттан акча бирелде, менә кирәк индер язучыга багышлапмы, яның әсәренә багышлапмы, яисә гомумән кемдер теләде, менә кино төшерәбез хәзер без, менә танылабыз дип. Аларга акча бирелделәр дә, оныттылар, алай булырга тиеш түгел. Хөкүмәт әйтергә тиеш, җегетләр, менә сезгә акча бирелә, сезнең график бар, дедлайн дип атала инде ул кино төшерү вакыты качан төгәлләнә. Шушы менә көнгә сез безгә бирәсез тулы отчетларыгызны, шушы отчетларда сезнең күренергә тиеш, кайда сезнең прокат, име? Шушы прокаттан мисал буларак анда 1 миллион доллар керәме, я бәлки 100 мең сум керәме, менә шуны сез язып чыгарга тиеш. Аннары прокат тәмамланганнан соң без сезнең бөтен эшләрегезгә анализ ясыйбыз. Шушы чыгымнар акландымы дип. Әгәр дә бу чыгымнар акламый икән, сез никадәр талантлы булсагыз да, без сезнең белән бүтән эшләмәйбез. Бәлки сезгә бу команданы яңадан үзгәртеп, менә булай яңадан кирегә әйләндереп, башка кешеләрне яңа кан үстеп дигәндәй үзгәртергә кирәктер дип әйтүче юк, шул менә зур проблема. Фәнис, сезнең әтиегез Себерке газетасын үзе әзерләгән, үзе бастырган, үзе чыгарган. Сезнең бөтен гаиләгез белән шушы газетаны әзерләүдә катнашасыз. Сезнең бүгенге көндә гомумән ничә газета чыгарасыз һәм алар ни хәлдә? Тиражы күпме, шул турыда да әйтеп китегез әле, һәм нинди проблемалар бар газета чыгаруда? Безнең бар иде 14 гәҗит. Әтиебез исән чакта ук biz üzerine göre optimizasyon ütkərdik, yaptık. Hem şunun hesabına bizden başka geçitlerimizde abunəçilər sonu arttı. Tiraj meselesine kelgende, o şunda şetirikli mesele indi tema. Çünkü hazır подписка şöyle böyle. Min şetirtege көстидер етілем. Şuna göre biz qanağat abunəçilərimiz җитәрлек, укыйлар, алардан хатлар һәр вакытта да килеп тора, рәхмәт сүзләре белән. Кемдер инде үз тормышы турында безгә хатлар яза, кемдер мәкалә язып җибәрә үз тормышы турында. Безнең редакторларыбыз аны эшкәрткәннән соң без аны инде шушы авторына сылтама ясап бастырабыз, чыгарабыз. Чыгару мәсьәләсенә килгәндә, biz үзебездә чыгарабыз. Безнең өебез янында махсус бина төзелде. Типография. Әти станокны мин таптым. Әти инде егетләрне туплап, ул вакытта февраль айларында, шундый буранлы вакытта алар ерак юлга Саратов өлкәсенә кузгалдылар. Шул Саратов өлкәсеннән станокны алып кайттылар һәм без аны эшләтеп җибәргәннән соң беренче гәҗитләребезне чыгара башладык. Моңа кадәр без башка нәшриятләрдә басыла идек. Чыгымнары күп булу сәбәпле без менә шул адымга барырга мәҗбүр булдык. Һәм бу үзен аклады. Безнең чыгымнарыбыз да кимеде. Аннары инде гәҗитләр санын арттыру мөмкинлеге дә бирде. Чөнки әгәр дә син мәсәлән 2 гәҗит чыгарып, 3-нчесендә чыгарырга телисең икән, шул типографиягә мөрәҗәгать иткән очракта синең инде себестоимость аның артачак. Бездә мәсәлән инде ул бер заходта басыла. Шуңа күрә техник яктан караганда без ул мәсьәләдә бәйсез. Безнең печатнигыбыз да үзебезнеке, технолог та үзебезнеке, барысы да үзебезнеке. Укыйлармы юкмы дигәндә, укыйлар. Безнең хәтта Кара Дельфин төрмәсендә дәгән библиотека хезмәткәрләре гәҗитебезне алдыра. Анда утыручылар безнең укыйлар, аларның хатлары да килә. Кызганыч аларның төрле язмышлар турында. Анда без аларны инде чыгармыйбыз, андай хатларны. Тик туплап барабыз, бәлки кайчан да булса үзенә күрә ниндидер яңа формат башка килер дә,
Алар үз урынын табырлар дип ышанасым килә. Гәҗитне әти бер үзе әтинең эшләү потенциалы шулкадәр югары иде, ул икешәр тәүлек йокламыйча язып, сызып утырырга мөмкин иде. Менә миңа аннан күчкәндер инде бәлки, мин үзем дә шулай. Менә эфир көннәрендә генә мин инде үземне мәҗбүр итәм, мәсәлән, йоклап алырга анда, бераздан ял итәргә. Былай әти белән шушы эшне без бергәләп башлау сәбәпле, аның башында ук туру аркасында без бүтән әйберне төбеннән беләбез. Бүтән асылын беләбез, ничек аны оештырырга кирәк, нинди әти бит инде ул үзенә күрә теге иҗат кешесе булса да йомшак түгел иде, кызу кеше иде. Мәсәлән, анда 5-6 мәкаләнең берсе калса, ул үзе бер бәхет. Шундый жесткий отбор алып бара иде ул. Җаваплы караган инде ул. Җавап, бик җаваплы карады һәм безне дә шул җаваплылыкка өйрәтте. Бүгенге көндә минем хәләл җифеттән минем хатыным Гүзәл, ул инде шушы гәҗитләрнең баш мөхәррире, башлыгы. Минем ул хәтта телефонда да Ханбикә дип язылган. Ул минем 3 баламның анасы. Монда мин аңа рәхмәтле, ул инде шушы эшләргә кирип китә алды, шушы эшләрне башкара. Әти китеп барганнан соң дагы безнең бит ничек туры килде. Безнең әтине җирлиләр, типографиядә гәҗит басыла. Менә шул вакытта ул үзе бик нык сыналды инде. Шунысын әйтергә кирәк, бүтән менә теге гаилә безнең ул вакытта шул кадәр нык берләште, хәтта анда еллар буе күрешмәгән туганнар килеп безгә ярдәм иттеләр. Мин аларга рәхмәтлемен. Шуңа күрә инде без менә бу гәҗитне ничек оештырырга, ничек аны алып барырга төптән беләбез. Планда бәлки журнал, бәлки гәҗит тагын берәрсен ачып җибәрергә, я берләштергә. Монда үзенә күрә синтез кирәк. Без бит инде эзләнәбез. Без бит инде гәҗит менә бер юнәлештә генә барырга тиеш дип санамыйбыз. Аны төрләндерергә кирәк, тематикасын төрләндерергә кирәк. Хәзер инде менә әгәр дә кемдер безне уздыра алса, уздырып карасыннар. Мәсәлән, криминаль газетлар юк. Ничектер анда тәфсилләп, мәсәлән, инде анда җинаять эше турында сөйләүчеләр юк бит инде. Шул тематика бәлки кызыклы булыр. Мин үз-үземә конкурентлар булдырып ятам инде хәзер. Шул ни. Мин рәхмәтлемен Захит Мәхмүдинең малае булуыма ни. Әти мине шул кадәр яхшы тәрбияләгән дип әйтәсем килә. Нинди мәгънәдә? Менә мин дәгән шулай китеп барганда минем менә теге күңелем тыныч булыр иде, әгәр дә менә малаем да шулай ышанычны акласа. Шулай. Менә әйтегез әле, сез бит хәзер маркетплейсларга да чыктыгыз инде. Тиражны әйтмим дип әйттегез дә, аннан соңгы тиражлар сезнең 9000-нән артык бит инде. Һәм менә шундый сорау, ни өчен халык шәхси газетларны күбрәк укый икән, дәүләт газетләренә карый? Мин сезгә бер кызыклы әйбер сөйли алам. Миңа ул вакытта бер 10 яшьләр булгандыр. Бер вакытны кичке якта әти кайтты дагы, әнигә әйтә: "Хатын, инде интим гәҗит ачырга булдым." Бу 90-нчы еллар. Әни инде әлбәттә татар хатыны буларак, авыл баласы буларак Сүзсез кала. Син язучы әлбәттә. Сүзсез кала инде. Шуннан соң инде әти әйтә: "Карале, ди, менә ди, әти ул вакытта Ватан Татарстанда эшләгән иде. Кара, монда ди хезмәт хакы да түләмиләр, тегесе булса бик авыр шартлар. Без ди менә фикерләштек дигән кайсы бер егетләр белән хәзер шушы менә гәҗитне оештырып җибәрәбез" дигән фикергә килдек. Кыскасы, әти менә оештырып җибәрде. Беренче интим татар гәҗитен булдырдылар һәм шушы интим гәҗите бүтән рекордларны бәрде. Ул вакытта бүтән Татарстан гәҗитләрен берләштереп тиражларын карасаң,
шүбиді. Шушы интим гәҗитенең тираж алдында. Шушы интим гәҗитеннән кергән гонорар хисабына Отан Татарстанда мы әллә Шәһри Казанда мен түгел хәзер хәтерләмим, хезмәт хакы түләнде. Сез күз алдына китерәсез, менә хәзерге чорда мәсәлән, ниндидер шундый бер теге өлкәдән акча биреп, хөкүмәт акчасы акланмыйча, ничектер менә шулай эшләүләр. Төп сер нәрсәдән гыйбарәт? Бит шәхси гәҗитләр не чыгаручылар, алар бит үзләре бик яхшы белә, әгәр дә син ниндидер шүп чыгарасың икән, ул кешегә кызык булмый. Аның ул гәҗитнең урынына я бәдрәфтә, я аның белән йомырка төреп куерлар. Укыла торган гәҗит. Безнең гәҗитләребез, мәсәлән, Себерке гәҗите, Гөнаһлы дөнья һәм башкалары, алар бит авылларда, кайсы бер шәһәрләрдә, кайсы бер төбәкләрдә Россиянең кулдан кулга йөриләр. Менә миңа берәүләр фотография җибәргәннәр иде. Безнең гәҗитебезне стрич пленка белән эләктереп бетергәннәр, инде ябыштырып бетергәннәр, таралып бетмәс. Шул кадәр күп йөргән, кулдан кулга. Безнең бит анда үзенчәлеге нәрсәдә? Безнең менә бер укыдың да оныттың түгел. Аны менә ниндидер классик әсәрләрне укыган кебек яңадан укыйсы килә башлый. Менә мин үзем дә генә уктырам. Гәҗитебезне ачам да карыйм. Тикшерәм, тик. Кайсы бер мәкаләдә, мәсәлән, мин тукталып калам. Мин үземчә фикер йөртеп алам. Шуннан соң гәҗит онытыла, аннары шул мәкалә яңадан искә төшә. Карале, мин бит берәй-берен аңлап бетермәгәнмен. Яңадан мин аны ачып карыйм. Менә шуның белән үзенчәлекле гәҗитләребездә чыккан мәкаләләр. Алар уникаль. Һәм инде әлбәттә язылу дәрәҗәсен алсак, кайсы бер гәҗитләрдән да өтөрдәй дигәндәй таныш билгеләре дә куелмый. Ничектер чыктым аркылы күпредә язылган. Хәтта татар сүзләрен дә урысчарак язалар. Бәлки шулдыр әбүнәшине җәлеп итә. Киресенчә җәлеп итми менә аларга, мәсәлән, бездә барысы да чиста, саф татар телендә аңлаешлы фикер аңлаешлы анда чуалып бетмәгән. Менә мин сезнең белән хәзер сөйләшкәндә күп түгел. Анда барысы да түгел аңлашыла. Шуңа күрә төп сире шулдыр. Гади сүзләр белән язылып, халык телендә язылуы, әйме? Фәни, сезне дияләрдә асрыйсыз бит әле, әтигездән соң ул дияләрне асрау, карау сезнең җилкәгә төште бит. Сез ничек җитешәсез, ничек өлгерәсез бөтенесенә дә? Җилкәгә төшмәде инде, юк, без аны бит әтибез белән бергә барып алдык, бергә без аларны үстердек, бергә асрый башладык. Шуңа күрә ничек бар шулай, алар безнең хуҗалыкта йөриләр. Без аның итен дә ашыйбыз. Дия итенең файдасы бар диләр. Бик тәмле дип әйтә алам инде. Хуҗалыкта эшләр начар түгел, печәнен вакытында кайтарабыз, нитәбез, проблема юк. Ул дияләр туңмыймы кыш көне? Юк, алар туңмыйлар, алар киресенчә урамга чыгалар да, төннәрен, мәсәлән, урамда үткәрергә мөмкиннәр. Иртәнге якта чыгасың, ул инде бер зур шундый кар көртенә әверелә. Ашарга чакырасың, аннан бөтен карлары ишелеп, теге кинода кебек янага китә, килә башлый. Фәни, сез әйттегез әле, сез татар халкының киләчәге турында нәрсә уйлыйсыз? Менә сез әйттегез бит әңгәмә башында, менә шулай тамашачы белән кара-каршы утырып, фикерләремне әйткәнем юк дип әйттегез бит. Еш әйтмим дип. Ни өчен еш әйтмисез? Сезнең фикерләр бик еш очрамы бит чынлап та? Безнең халык, башкача әйтим әле, кеше бит ул үпкәчел. Дөрес фикерне кабул итеп, рәхмәт, вакытында дөресен әйттең, вакытында төзәттең минем ялгышлыгымны дип, шуны күрүчеләр юк бит алар. Мин үз фикеремне әйтергә тырышам, мөмкинлек булганда әлбәттә. Тик минем кебек үз фикерен ачыктан-ачык җиткезүчеләр күбрәк булса, безнең татар җәмәгатьчелеге, җәмгыяте гомумән үзгәрер иде.
әйтәм бит инде, ниндидер менә үзгәрешләр барлыкка килер иде. Чыннан да менә шул кино өлкәсендә дә, шул телевидение өлкәсендә дә, шул газет мәсьәләсенә килгәндә. Менә хәзер ничә хөкүмәт гәҗите бар. Нәрсәгә кирәк алар? Мин аны аңламыйм дөресен әйткәндә. Штат кимендә бер 60 кешедер әле бер гәҗиттәме? Алай ук түгелдер. Алай ук була алмый. Күпме ничә? 60 түгел. Мәсәлән, хөкүмәт гәҗитендә күп кеше булырга мөмкин. Йөртүчләр белән, техник хезмәткәрләр белән санасак, бик әз торганда 60 кеше була алмый. Булсын 20 кеше. 20 максимум. 20 кешегә аларның хезмәт хаклары, алар инде мәсәлән 50 мең. Гомуми бюджет барлыкка килә безнең име? Ел дәвамында түләнә торган акчаларны исәпкә алсаң, ул гәҗиттә язылган мәкаләләрнең үтемле икәнен чагыштырсаң, минем фикерем буенча ул гәҗитләрнең кирәге юк дигән нәтиҗәгә килергә мөмкин. Монда мин булай дип әйтәм, менә безнең бар Татмедиа оешмасы. Татмедиа оешмасы менә бу форматны әкрен генә үзгәртә башлар дип ышанасым килә. Безнең бар бит районнарда да анда фәлән таңнары, анда фәлән хезмәт теге сыймысы исемләрен атап тормыйбыз. Аларга ничектер беренчедән мөстәкыйльлек бирергә кирәк. Ә менә үзәктә Казаныбызда утырган хөкүмәт гәҗитләрен переформатировать итү мәҗбүри. Чөнки булай эшләр бармый. Бу менә ничек менә хәзер бар, бу җүннегә китермәячәк, үсеш булмаячак. Менә хөкүмәт тарафыннан бюджеттан акча бирелгән чорга кадәр алар эшлиләр. Көннәрдән бер көнне бюджеттан күз алдына китерегез. Шалтырата ди казначейство, сезгә бөтен акча бирелми. Җегетләр гафу итәрсез. Ничек телисез шулай яшәгез. Гәҗитне үстерә алмаячаклар. Гәҗит бармаячак. Татар милләте турында, татар милләтенең киләчәге турында нәрсә уйлыйсыз? Бу минем фобиягә әверелде инде дөресен әйткәндә. Мин шул кадәр чынлап кына әйткәндә мин борчылам татарның киләчәге өчен. Яшерен батырын түгел, безнең хезмәткәрләр арасында да татар башы белән үзе татар, хатыны татар, баласы да татар. Урысча сөйләшәләр. Әйтәм бит, кабатланып әйтәм, аның теге телне дә белүе кирәк, фикер йөртә белүе кирәк. Тик татар кешесе шунысын аңларга тиеш. Әгәр дә ул иң беренче чиратта гаиләсендә татарлыгын саклап кала алмый икән, бүтәнчә ул татар булып кала алмаячак. Аңа нинди генә программалар булдырсыннар, нинди генә сабантуйлар үткәрсәләр дә, кайда гына барсалар да, кем белән аралашсалар да, кем генә алар янында татарча чыгыш ясаса да, алар инде татар булып китә алмаячак. Татар булыр өчен иң беренче чиратта эшне гаиләдән башларга кирәк. Минем кебек фикердә булучылар алар җитәрлек, тик без менә хәзерге вакытта күпчелек татар кешеләре нигәдер үзләренең татарлыкларыннан куркамы соң шунда, ничектер белмим инде. Әйтә алмыйм. Безнең бит галимнәребез дә юк түгел инде, спортсменнарыбыз да юк түгел, кумирлар җитәрлек бит инде бездә. Нигәдер безнең татар менә бу мәсьәләдә сүлпәнрәк бара. Бу әлбәттә шулай хөкүмәт программасы кирәк монда. Менә килеп терәләбез. Әгәр дә хөкүмәт тарафыннан ниндидер программа булдырылмый икән, этәргеч бирелмәй икән, халык бит инде ул этеп җибәрмәсәң бармый. Менә шулай. Хөкүмәт программасы һәм гаилә. Һәм гаилә. Менә бездә хәзер патриотик тәрбия кертелә башлаячак, Алла бирсә, мәктәпләрдә. Әлемне өйрәнә башлыйлар, шулай бит инде. Күпчелек балалардан сорасың хәзер, безнең илнең әлеме нинди төсләрдә дип. Әйтә алмыйм. Татарстан әлеме нинди төсләрдә, әйтә алмыйм. Ниндидер теге ясалмалык булырга тиеш түгел. Татар булып калырга тиеш. Сыры таракан булып калырга тиеш.
Фәни сезнең белән сөйләшеп утыру шундый рәхәт булды. 50 минут сөйләшкәнбез икән, гадәттә без ярты сәгатьтә Фикерләр чыкты инде, мин монда сезне дә белдердем, ниттем, дөресен әйткәндә әйтәм бит. Бераз гына каушата да, ничектер мондый ачыктан ачык сөйләшүләр безнең бит юк дип әйтергә мөмкин. Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әйтер сүзем булды. Сүземне әйтеп бетермәдем. Тик мин барыбер да бик нык канәгать. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, фикерләрегезне җиткергәнегез өчен рәхмәт. Тамашачыларыбызга да сезнең фикерләрне тыңларга бик рәхәт булгандыр. Тамашачылар, сорауларыгыз булса, комментарийларда калдырыгыз, җавап биребез. Әйтер сүз рубрикасының бүгенге чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Siz bana korumadınız mı?